Кич җитсә, гармун моңлана, бакча эшләрендә, олның аның кай җирендә, кайсы тешләрендә. Татар белән башкорт чыга гармун тавышына, бергәләп кушылалар гармун сагышына. Җырлый алар бер үк җырны, бии бер үк бию. Кая анда бу татарча, бу башкортча дию. Җырлый, бии татар-башкорт берләр тулып бара. Син аларны мондый чакта бар аерып кара. Үзебезчә җыр яңгырый, янган таңны иңләп, кырын-кырын карап уза бүтән телле милләт.